Иглин районында яшәүче көнчыгыш Кобау башкортлары үз сыгыштары хакында яхшы белһә, Туймазы районындагылары тамырларынан бер аз ситләшә төшкән. Үзебез башкорт, ана язганмын бит. Үзебез башкорт, телебез бузык безнең татарча да түгел, башкортча да түгел. Безнең авыл шепшен башкорт, телне генә бузганнар. Милләте башкорт булганнарга җирне күбрәк биргәннәр. Старосталар электә кеше хәленә кергәннәр. Сәрәннәргә җир җитмәгәс, Борнактан бүлеп биргәннәр. Борнак кайда дип сорасаң, Бүздәк районы җирендә, өстәл кебек тигез җирләр хәзер алар кулында. Без канны ру башкортлары. Татарның да теле бар, Чуашның да теле бар. Башкортның да яшәү өчен электән калган изе бар. Элеккеләргә кулак салсаң, татар эшчән дигәннәр. Башкорт җырчы бип җырлап матур өйдә торганнар. Башкорт җире бай булганга, барсы да байыды, Россияны күнәштерерлек җир байлыгын куерды. Башкорт хәзер үзе башлы, үзе закон чыгара, сәрхүш яркаулары өчен әзрәк йөзе кызара. Башкорт инде. Погонлы костюмнар өйдә. Икесе үземнең малай, өчесе онук. 5 офицер бер өйдә. Башкорт биюче җырчы да булган, бик батыр да булган ул. Җирен читләргә бирмәскә әллә ниләр кылган ул. Кобау ырыуы башка халыктар арасында юк. Был эксклюзив ырыу. Меңәр еллык тарихтары булган Кобаударның башка башкорт ырыулары исәбендә хакланып калуына һәм улар яшәгән авылларның картанан югалмасына ышангы килә.